Малайлар, кызлар, бүген кемгә безгә килгән? Әниләр һәм бәбиләр проектының балаларын. Ә мин бүген тиз зарядканы Рамил һәм Асылбикә белән ясыйм. Дуслар, бүген без Рамил һәм Асылбикә белән парашютчылар булырбыз. Башта әзерләнергә кирәк. Бер диюгә кулларны өскә күтәрәбез, 2, 3, 4 дигә аска төшерәбез. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Хәзер зур шар кебек кабарабыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Хәзер очарга вакыт. Кыршауларны алабыз да, кулларны өскә күтәрәбез һәм түгәрәк буенча йөгерәбез. Киттек. Туктыйбыз. Малайлар, кызлар, бүген без дусларым белән оста парашютчылар булдык. Без сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз!